Кызлар кая бара икән? Тик шулай да шомаларга була. Кибеткәдер инде. Язга чыккач, кием салым яңарталар. Кыска итәкләр, ефәк юка күлмәкләр кирәк. Хатын-кыз кибеткә керсәме, бөтен дөньясын оныта. Бүген дә тиз генә кайтмаслар ахрын. Әле сөйләшәсе сүзләре дә җыелгандыр. Атна буе очрашмадылар иш. Ни хакында сөйләшерләр? Тыңлыйк әле. Ишеттеңме соң әле Казан универсиадасына чәчәк букетін сайлаганнар. Җиңүчеләргә кечкенә кызыл ләләләрдән торган факел формасындагы композиция биреләчәк. Чемпионнар букеты үзенең матурлыгы һәм зәвыклылыгы белән аерылып тора икән. Кызыл төстәге 21 мини тюльпаннан торган һәм яшел төргәкле әлеге нәзакәтле букет спортчылар кулында чын янып торган факелны хәтерләтәчәк. Бигрәк моторны уйлап тапканнар шулаймы? Флористлар эшләсә җиренә җиткереп эшләйин алар линиясы. Менә аларның чәчәк дизайнерлары һөнәрләре соңгы елларда чыннан да бик киң колач алды шу. Чәчәкләр тормыш бизәге. Аларга карагач ирексездән елмаясы килә, хуш исләреннән башлар әйләнә. Бу гүзәллекне сөекле кешеләребез бүләк итсә, тагын да күңеллерәк. Уйлап караганыгыз булды микән? Чәчәкләрнең һәрбер төсе билгеле бер мәгънә аңлата икән. Мәсәлән, ак төс сафлык, хөрмәт билгесе, кызыл дәртле гашыйк, зәңгәр тугрылык, горурлык, алтын төсе дәрәҗәлелек белдерә. Мәгънәсе исә булай: күк чәчәк ышаныч, кыңгырау сөйкемлелек, төнбоек һәм инҗе чәчәк сафлыкны аңлата. Исәнмесез? О, сез дә шулай матур. Исәнмесез? Рәхим итегез. Әйе, бездә чәчәкләр бик күп. О, хош исләр. Чәчәкләр төрлеге дә бик күп икән. Безнең туйыбызның бер еллыгы миңа матур чәчәкләр белән кирәк. Әйе, чәчәкләребез бик күп. Әле без тере чәчәкләрдән башка ясалма чәчәкләрдән дә бик матур композициялар ясыйбыз. Шулай ук безнең салонда коллажлар алырга мөмкин, һәм безнең витринада оригиналь сувенирлар сатып алырга була. Юк, шулай да мин тере чәчәкләр букеты сайлар идем. Алай сәйдәгез, тере чәчәкләрне сайлар өчен холодильник янына барыйк. Сезнең хатыныгыз нинди чәчәкләр ярата? Әлбәттә инде, хатын-кызлар инде ярата. Чәчәкләр пашасы, розалар, тик кызыл булмасын. Мин сезгә йомшак төстәге ак розалар тәкъдим итәр идем. Хәзер холодильникка керәбез, аннары чыккач бергә җыярбыз. Хәзер букетны җыябыз инде. Мин сезгә менә шундый йөрәк формасындагы каркаска җыярга тәкъдим итәр идем. Бик матур килеп чыгачак. Менә шундый кечкенә генә йөрәк формасындагы элементны кертеп куйсак, букетыгыз әзер була. Ошыймы сезгә? Ошый. Рәхим итеп алыгыз. Рәхмәт, бик зур. Менә йөрәге булгач инде тормыш иптәшем тагыдан шатланыр. Сез беләсезме, минем бит әле кечкенә улым Әмир дә бар. Карап торам, сезнең шул кадәр матур уенчыклардан ясалган букетлар бар. Аңа да бер нәрсә бүләк итәсе. Әйе, бар. Үзебез ясадык. Малай кешегә менә шундый букет килешәчәк. Кулдан ясалган букет, менә шундый кечкенә куян балалары белән җыеп куелган. Тотыгыз. Сөеклеме? Улыма. Рәхмәт. Букетларыгыз тагы да тулы булып торсын өчен, менә открытка өстәп бирәбез. Кулдан ясалган. Гөлләмәләр төзегәндә фантазия генә җитми, сабырлык, мөстәкыйльлек сыйфатлары да кирәк. Үсемлекләр белән эшләү уңай йогынты ясый икән. 15-20 минуттан соң кешенең нерв киеренкелеге бетә, агрессивлыгы юкка чыга, хәрәкәтләре тигез, төгәлрәк, иркен, ышанычлырак була башлый. Күптән түгел Британияда иң бәхетле һөнәр ияләрен ачыклаганнар. Флористлар, чәч тарашлар һәм косметологлар үзләрен бәхетлерәк дип саный икән. Алар эшне җиренә җиткереп, билгеле бер кагыйдә кысаларында тирә-якка матурлык тараталар. Алтын балык тапшыруның спонсоры Флорентина чәчәкләр модасы йорты. В цветочном салоне Флорентина большой ассортимент букетов и композиций из живых и искусственных цветов, коллажи для любых интерьеров, свадебная флористика, экзотические растения, картины, вазы. Бәйрәмнәр җитә кызый. Открыткалар ясарга кирәк. Нинди открытка ди ул? Борынгы заман калдыгы бит инде алар. Юк, ул кулдан ясалганнар хакында сүз бара. Менә хәзер бит кулдан да матур иттереп иҗат итеп була икән. Бүгенге көндә күбебез төрле бүләкләрне кибеттән сатып алабыз. Чөнки ул җиңел дә уңай.
ләкин үз кулларыбыз белән ясаган бүләкләр күпкә кадерлерәк. Шуңа күрә бүген мин сезгә открыткалар ясау буенча мастер-класс күрсәтәм. Безгә кирәк булыр картон, төрле рәсемле кагазлар, линейка, кашы, клей, каләм, ике яклы скотч һәм төрле декор. Башта без үзегезгә ошый торган картонны сайлыйбыз. Менә мин мондый төслене алам. Картонны уртадан алып бүклибез. Аннан безгә рәсемле кагаз кирәк. Аннан без төсле кагазлар сайлыйбыз. Мин менә 2 шакмак кагаздан 2 шакмак әзерләдем. Шул кагазларны без картонга ябыштырабыз. Безгә 2 яклы скотч кирәк була. Кисәк скотч алабыз да кагазның бер ягына ябыштырабыз. Шакмакның һәр ягыннан без скотч ябыштырабыз. Скотчның пленкаларын салдырабыз да картонга ябыштырабыз. Беренче кагазны без туры беркетәбез. Икенчесен әз генә кыйгачрак. Менә безнең открытканың төп нигезе әзер булды. Хәзер без төрле чәчәкләр һәм төймәләр ябыштырабыз. Менә мондый чәчәкләрне кибеттән сатып алырга мөмкин, яки өйдә булган ясалма чәчәкләрдән алырга да ярый. Тагын безнең менә мондый яфраклар бар, кагаздан ясалган. Һәм кипкән үлән сабагы кирәк була. Без яфракларны клей белән ябыштырабыз. Открытканың бер почмагын сайлап, шунда без яфракларны беркетәбез. Менә без яфракларны ябыштырдык. Хәзер безгә үлән сабакларын ябыштырырга кирәк. Берничәне алабыз да, шулай клей белән беркетеп куябыз. Яфраклар янына. Әз генә клей тамызып, яфраклар уртасына без беркетәбез. Аннан без чәчәкләрне шунда куябыз. Безгә 2 чәчәк җитәр. Чәчәкләрнең төсе төрле булса да ярый. Мин мондый төсне сайладым, чөнки минем кагазда да шундый төс бар. Чәчәкләр ябышкач, аларның уртасына матуррак булсын өчен мин сәйлән тезәм. Мин ак төсне сайладым. Безгә 2 сәйлән кирәк була. Шулай клейга аларны утыртабыз. Менә безнең шундый чәчәкләр чыкты. Открытканың бу почмагы буш булмасын өчен шулай ук 1-2 сәйлән ябыштырып куйыйк. Бу 2 бәләкәй сәйлән үзенә карап ниндидер шарм биреп тора. Менә безнең открытка әзер, әмма нинди бәйрәмгә ул багышланган без белмибез. Шуңа күрә мин принтердан туган көнең белән дигән язуларны чыгардым. Һәм шуларның берсен мин клей белән открыткага беркетәм. Менә минем открытка әзер. Мин аны апайма бүләк итәм. Ишенә теләкләр генә язарга калды. Сез дә мондый открытканы ясап карагыз әле. Жыр, моң булмаса кеше ничек яшәр иде микән ул? Андый кеше гомумән җир йөзендә юктыр ул. Моңайсак та, шатлансак та, күңелгә җыр килә. Бәйрәм җитә. 8 март алдыннан берәр концерт юк микән? Барсын, Динәп һәм Рафаэл Латыйповлар килә. Нәкъ бәйрәм алды 6 мартта була. Шәһәребезгә беренче карлыгачлар булып, язны иң беренче сез алып киләсез. Ходай насыйп итсен инде, Ходай насыйп итсен инде. Бик теләп, чөнки иншаллах каласын яратабыз. Элек-электән дә инде ул безнең өчен чын мәхәббәт каласы булган калаларның берсе. Гомумән кеше гомерен һәр вакытта да иң матур мизгелләрен, яшьлеген язлар белән тиңлиләр. Шуңа күрәдер дә һәрберебез өчен дә иң матур мизгелләр гомеребездә ул яшьлек.
Менә шуллыктан күңел һәр вакытта да язларга тартыла. Тормыш иптәшегез белән беренче танышу мизгилләре ничек башланды? Менә шулар хакында да сөйләп үтегез әле. Менә сезнең тирәндәге серләрегезне беләсе килә. Танышу безнең киресенчә, кышның иң суык көннәренә декабрь айларына туры килде. Ул вакытта мин Буа медицина училищесында укыйдыр идем. Рафаэль безгә шунда училищега килеп бирде. Ник димәктән, ул сәнгатькә якын кеше иде ул вакытта. Җиңүнең 40 еллыгына училищеда зур гына конкурс игълан ителгән иде төркемнәр арасында. Менә шунда әзерләргә килде ул безгә. Һәм без шушы конкурста җиңеп чыктык. Декабрь айында шуша безгә булышырга, ярдәм итәргә килеп биргән Рафаэль белән безнең арабызда мәхәббәт башланды. Кергән дуслык җирләрендә мәхәббәткә әверелде. Гаиләгез турында мин үзем шәхсән ныклап тирәннән белмәсәм дә, менә игезәк кызларыгыз, җимешләрегез турында җырларыгыздан ишетеп беләм. Игезәкләрегез нәрсәләр эшләп ята бүгенге көндә? Гаилә өчен иң кадерле нәрсә ул балаларның туу. Инде игезәкләр булгач бигрәк тә безгә Ходай Тәгалә икеләтә бәхет бирде, Аллага шөкер. Киләчәгебездә шулай булсын иде. Кызларыбыз туу зур шатлык булды. Кызларыбыз бүгенге көндә берсе Илнарыбыз үзебезнең белән әлегә кияүдә түгел. Үзенең насыйп ярын очратмады әлегә хәтле. Бөтен дөнья татар конгрессында эшли. Икенчесе, игезәкнең икенче сыңары, ансы инде 5 еллык гаилә кырып җибәрләр кияүбез Марат белән. Бүгенге көндә 3 яшь белән бара анагыбыз Халил, бик матур үсеп килеп бара, сөйләшә башлады. Кыз баланы бигрәк тә киендерергә рәхәт бит, аны күршәк урынына уйныйсың иде аны. Ул беләсезме, ул менә кеше янына тотып чыкканда бакчага иткәндә матур киендереп күршәк кебек инде рәхәт. Менә кайчан елап яталар, кайчан аларны үстерәсең, анда бик рәхәт түгел, игезәк. Берсен йоклатып кына җибәрәсең, икенчесе елый башлый. Икенчесен аласың кулыңа, тегесе тотына еларга. Аның булгандыр инде авыр мизгелләре дә, әмма ләкин рәхәт мизгелләре күбрәк истә калган. Әле Рафаэль әфәнде каясың, әле үзе күренми. Әле үзегез генә килдегез иншаллага? Юк, без икебездә монда ул танышлары белән сөйләшеп калганнар. Сабан туйы, хезмәт туйы, ул милли бәйрәмебез. Бергә ачык күңел, җыелышып һәммәбез. Тарихларның үзе калган, бабайлар дуга кылган, сабан туй урыны булган. Менә кая икән ул кызлар, исәнмесез? Исәнмесез? Мин әле урамда яз дип торам. Менә монда икән. Тәмле итеп шәйләрегез тәмле булсын. Сезнең концерт программагызның да исеме бик матур, бар ул мәхәббәт дип атала. Һәр кемгә кагыла. Әле менә алдагы программаларыгызны караганым бар, игътибар иткәнем бар, күзәтеп барам. Олар сезнең ничектер үзенчәлекле, театральләштереп ясалган, биючеләр дә һәрберсе бер-берсенә ошамаган. Шулкадәр менә җылы кабул ителә. Быелгы программагыз ничек күздә тотыла? Һәр концертның менә бит инде бертирлектән кытылу өчен һәр сезонга, һәр концерт программасын яңадан төрле итеп ясарга тырышабыз. Бар бу мәхәббәт. Чөнки менә бу сорау кешелек дөньясын инде бик күптән бер шей. Менә балачактан алып олы яшьтә кешеләр бит инде һәрберсенең үзенең нидә йөрәгендә, күңелендә шушы сорауны йөртә. Һәм инде без үзебезнең җырларыбыз аша, үзебезнең сөйләүләребез, үзебезнең биюләребез аша менә шушы теманы ничек булса да ачып бирергә, халыкка җиткерергә тырыштык. Менә шушы концертлар барышында бит инде сез һәр вакыт шулай журналистлар белән дә очрашып торасыз, әйме? Әле сез бит үзегез журналист кеше. Журналист белән артист һөнәрен мин инде бер төрле диярим, чөнки алар һәрберсе шәхесләр, кешеләр белән һәр кеше белән теге шәхси эшләргә тырыша. Менә җыр сәнгатендә дә, журналистикада да ул инде менә кеше белән эшләү. Әле менә үзегезнең бик бәхетле көннәрегез җилкәгездә әби бабай исеме йөртәсез. Әйе, без хәзер инде менә яңа титулга ия булдык, әби белән бабай. Моның белән бик тә горурланабыз, чөнки инде безнең якларда инде бик яратып әби белән бабай диләр. Һәм бездә инде ана каршы килмәдек. Һәм инде мин ул сүзне бик яратам, бабай дигәнне. Бүреләр? Ах, нишләргә?
бузасы. Неге әлі сен минем інімні жимірәсің? Танышлығымны бұзасың. Не хақың бар? Сен біздің ауларға келдің ме? Сіз, кішілер. Yok biri. Мен сіздің тынышлығыңызды бұзарға тілемедім. Мен барып бәхет іздеп жүруші бір мұсафир ғана. Үзегіз буа якларынан соңгы елларда Казанда яшисез. Бүгінгі көндә буа белән Казан арасын нинди җепләр бәйли? Бәйләнеш бармы? Туган нигез, туган туфрак, артта калган гомернең матур мизгелләре бизи бәйли, бизеп бәйләп тора. Һаманда шул тарта. Туган якларга еш кайтабыз. Сез әле күптән түгел генә арып талып, кайсыдыр ерак яклардан кайтып төштегез. Әле сәяхәттән туп-туры сезгә килдек дисәң дә була. Чыннан да без әле гастрольләрдән кайтып кына төштек. Безнең зур турны тәмамланды. Инде барлык дусларны, барлык шаллыларны, барлык тамашачыларны үзебезнең концертларыбызда көтеп калабыз. Мөмкинлектән файдаланып, алтын балык кызларына һәм Шаллы шәһәрендәге барлык гүзәл затларны менә якынлашып килүче язның беренче бәйрәме сөйгенче март белән ихлас күңелдән котлыйсы килә. Нәфис затларга иң изге хисләрем, сезгә бәхет, шатлык, байлык, исәнлек, саулык телим. Һәм дә инде үзебезнең концертларыбызда үзегезнең парларыгыз белән килүегезне көтеп калабыз. Әлбәттә инде безнең концертыбызда мөхәббәтегезне яңартырсыз дип уйлыйм. Бәйрәмнәр белән сезне, хөрмәтле хатын-кызларыбыз. Динә һәм Рафаэл Латыйповлар Чаллыда кунакта 6 март Сара Садыкова исемендәге концертлар залы эстрада җыр кичәсенә рәхим итегез. Ниһаять килеп җитәбез кибеткә. Әле ярый җыяу бар дигәнсең. Беренчедән күпме яңалык белдек, рәхәтләнеп, иркенләп сөйләштек. Һәм инде җыяу баргач хәрәкәттә бәрәкәт, физкультура булды, дустым. Әйе. Линиза, әйтергә дә онытып торам. Язның беренче көннәре белән синне. Бездән кошлар кайтараймы? Үләннәр чыга башлар. Рәхмәт.